2022 елдың февральнан алып Башкортостан бер принцип буенча яшәй. Игътибар үзәгендә яугир һәм уның гаиләһе тине Башкортостан башлыгы Ради Хабиров. Республикабыз Рәсәйдә тәүгеләрдән булып яугир гаиләләре фестивален каршы алды. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Ватанды һаклаучылар дәүләт фондының Башкортостан бүлекчә итәкчесе, дәүләт йылышы Курултай депутаты Гөлнур Кулһарина. Һаумыгыз, Гөлнур Гальнурна. Гөлнур Гальнурна, Башкортостанда гаилә ул һәрвакыт иң кадерле, кыйммәт булып һаналды. Бына Волга буе федераль округыннан килгән, фестивальгә килгән кунактар тәэсиратлар белән белеште. Сынапта һәркем өчен гаилә ул тәэсиратта терәк. Ул безнең йолаларыбызды, гореф-гадәтләребезде, мәдәниятебезде, туган телебезде һаклаучы шулай ук усакта. Һәм быел без беренче тапкыр Ватанды һаклаучылар дәүләт фонды тарафынан ошондой сарабызды оештырырга булдык. Һәм Башкортостан үзендә кабул итте Волга буе федераль округының 14 төбәген был фестиваль инде катын-кыз йөрәге дип атала. Рәсәйнең катын-кыз йөрәгендә 14 катын-кызлар коллективтары берләште. Был ябай катын-кызлар түгел. Улар алгы хызыкта торучы яугирләребезнең әсәләре, катындары һәм каһармандарса һәлак булучы батырларыбызның катын-кызлары. Һәм был фестиваль сектәрендә без тәү тапкыр ошо тарихта оештырылган сарабызды һәр округта оештырыбыз дигән максат белән башланып, сектәрендә уларны берләштерү, уларны җәмәгать тормышына ялеп итү тора ине. Әйткәндәй, узган азнала гына без бөтен Рәсәй кимәлендә катын-кыз милләт әсәһен оештырдык һәм бына Рәсәйнең катын-кыз йөрәге дип аталган был сарала ошо катын-кызларыбызга терәк булу өчен башкарылды. Чөнки илебезнең төп терәге бүгенге көндә алгы хызыкта торучы батырларыбыз булһа, уларның якындары батырларыбызга терәк. Һәм бына катнашучы бөтен фестивальдың кунактарына килгәндә улар үзләренең мәдәни сыгыштарын гына түгел, үзләренең иҗадын гына түгел, кул эшләрендә килтергән ине. Үзләренең балаларына арналган шигырьләре, дугалары, шулай ук милли ашһаулары һәм милли киемнәрдә, туган телләрендә сыгыштары белән арбаны. Был сара һәм бына был фестивальды оештыру идеяһы туганда безгә үзәк аппарат тарафынан Башкортостан кабул итә аламы дигән һорау килгән вакытта без әлбәттә дип куш куллап кабул иттек. Тап Башкортостанда булырга тиеш. Һәм Башкортостанда чөнки безнең җитәкчебез Анна Цивилева ул катын-кыз милләт әсә сектәрендә лә катнашканы бар. Һәм бына был килгәндә лә берничә тапкыр һездә оештырылган катын-кыз милләт әсәһе фестивале минең йөрәгемдә арбаны һәм бына ошо сара туганда ла без әүзем катын-кызларны берләштерү җәһәтеннән һәм шул ук вакытта батырларыбызның катын-кызларын, уларның әсәләрен халыкка күрсәтү өчен берләштергә тиешбез дип үзенең максаттарын да әйтте. Шулай ук был сара сектәрендә без әсә һүзе дип аталган үзебезнең проектыбызны ла күрсәттек. Был проектты Рәсәй Халыклары Ассамблеяһы, Ватанды һаклаучылар дәүләт фондының социаль координаторлары, шулай ук катын-кызның бәхет биләмәһе белән берлектә һәлак булган егетләребезнең әсәләреннән йыелган, уларның ошо улдарына арналган иҗат җимешләрен тупладык. Шигырьләре һәм был батырларыбыз турында шигырьләр зур гына йыйынтыкта дөнья күрде. Ул Рәсәй халыклары телләрендә әйткәндәй, һәм 4 телдә сыкты һәм бына был йыйынтыкты без шулай катын-кыз милләт әсәһе сектәрендә лә презентация үткәргәнбез һәм Волга буе федераль округынан килүче безнең катын-кызларыбызга ла күрсәтеп, уларга ла бүләк иттек. Бындай йыйынтык әлегә Рәсәйдә дөнья күргәне юк һәм уның дәвамы булачак, чөнки безнең башка әсәйләр дә үзләренең иҗат җимешләрен күпләп килтерә башланы һәм без уны йыябыз. Киләчәктә лә улар үзләре ошо шигырьләрен укыны, багышлауларын укыны һәм кунактарыбызга сынапта бик охшаны. Димәк, бу шул тиклем йылы атмосфера, йылы мөхиттә үткән бундай фестиваль. Күңел менән башкарылган эш юкка гына ул бит инде. Катын-кыз милләт әсәһе, Рәсәйнең катын-кыз йөрәге дип һәр сарабызда аталма яугирләребез дә булды. Был яугирләр
безнең төрле иҗтимагый ямәгать тормышында катнашучы батырларыбыз бүгенге көндә инде хезмәтләрен тултырып кайтучы батырларыбыз һәм улар ошо әсәйләр, ошо катындар өчен үзләренең улдарын хәтерләткән, якындарын хәтерләткән образларда. Һәм бу яугирләребез һәр вакыт безнең хатын-кызларыбызга терәк булып, уларның да иҗтимагый ямәгать тормышларында катнашып йөрүчеләр. Бында ниндидер шунда йылы бәйләнеш булдырылган, димәк, ветерандар, яугир әсәйләре, яугир гаиләләре. Әйткәндәй, бына был Сара сиктәрендә безнең күп кенә эшлекле түңәрәк өстәлдәр дә булды. Иң мөһим түңәрәк өстәл ул безнең гаиләнең кунак бүлмәһе дип атала. Һәм был кунак бүлмәһендә без иң актуаль һәм иң катмарлы темаларның береһе хәбәрһез югалган яугирләребезне эзләү буенча эшләрне уртага һалып һөйләштек. Һораулар күп булганда. Һораулар күп булды һәм бына безнең шулай ук партнерлар да, ведомстволар, оборона министрлыгы тарафынан һәм безнең социаль координаторлар тарафынан нимәләр эшләнгәнен күрһәттек. Тәү сиратта, сынапта безнең ватанды һаклаучылар дәүләт фонды тарафынан зур эш башкарыла хәбәрһез югалгандар буенча. Гөлнур Гөлнурна, бына әйтегез әле, һез ветерандар менән озак еллар эшләйсез, тәүге тапкыр гына түгел һезнең бу эш тәҗрибәһе. Бына ысынлап та хөкүмәт кимәлендә хәбәрһез югалгандарга игътибар биреп, хөкүмәт кимәлендә был проблеманы күтәреп, әйтеп һәм ул проблеманы хәл итәргә тырышу, ул бугаса булмаган шикелле. Сынапта быга тиклемдә кораллы низагтарда һәм һугыш хәрәкәтләрендә катнашучы ветерандарыбыз менән эшләү тәҗрибәһе булган кеше буларак шуны әйтә алам. Бөек ватан һугышыннан һуң да хәбәрһез югалгандарды эзләү эше ул бүгенге көнгә тиклем дәвам итә. 90-сы елларда гына эзәрмән төркемнәре булдырылып, улар ямәгать башлангысында эшләнделәр. Башка локаль һугыштарда һәм һугыш хәрәкәтләрендә катнашучылар буенча шулай ук хәл. Дәүләт кимәлендә сынапта бүген беренче тапкыр дәүләт фонды эшләп килә һәм уның хезмәткәрләре был эште даими рәвештә алып бара. Һәм без бына ошо түңәрәк өстәл сиктәрендә шулай ук хәбәрһез югалган статусы менән буга тиклем булып без эзләп табышкан яугирләрнең гаилә әгъзаларында күрһәттек. Улар да сыгыш яһаннар, ничек итеп әлеге көндә социализация үтүләрен, кемдәрдер уларның безнең социаль координатор булып та эшләй башланы һәм бында әлбәттә безнең җитәкчелектең дәүләт фондының Башкортостандың тәҗрибәһенә карата бик хуплау һүзләре генә булды. Һәм без бында ул эште системалы рәвештә алып барабыз һәм иң мөһиме һәр вакытта ла игътибар, ихтирам менән хәбәрһез югалган яугирләребезнең гаилә әгъзаларына карап, уларны ла озатып алып барабыз, чөнки уларга ла реабилитация кирәк, уларга ла дәүләт ярдәме кирәк һәм хукукый ярдәм да кирәк. Игътибар кирәк, шулай бит. Игътибар кирәк һәм менә бүгенге көндә сынапта улар нимә эшләргә белмәй. Һәм бу тәҗрибә аркылы без нимәне күрһәттек, шулай ук безнең коллегаларыбызга 13 төбәктән килгән җитәкчеләр дә килде, филиаллардан шул ук вакытта оборона министрлыгының да хезмәткәрләре. Улар тәү сиратта бына ошо игътибар һәм ихтирам ул иҗтимагый проекттар аша булуы бик хуплауга лайык дип әйттеләр, чөнки без бында Башкорт хатын-кызлары җәмгыятенең ошо проектында ул тәү сиратта улар тарафынан оештырыла башланы. Россия халыклары ассамблеясы тарафынан да оештырыла башланы. Һәм әйткәндәй, кисәге фестивальдә без үзебезнең Бәндәбикә дип аталган Россия халыклары ассамблеясының сыгышында Башкортстан исеменнән куйдык. Бында безнең алгы һыдыкта торысы яугирләребезнең әсәләре, катындары сыгыш яһаны һәм бына ошо халыктар дуслыгын күрһәтеп, Башкортостандагы безнең татулыкты, бердәмлекте күрһәтеп, без башка төбәктәргә лә үрнәк булдык. Бәндәбикә дигән исемдә юкка һайланмагандыр, чөнки ул да шулай ук тынычлык, изгелек яклы, акыллы катын буларак безнең фольклорда билдәле. Тәү сиратта без тарихи катын-кызларыбызның, тарихта эзен калдырган катын-кызларыбызның исемен халык хәтерендә яңыртабыз. Рабига Кушаева, Бәндәбикә һәм башкалар. Был да бына кисә елган фестивальдагы катын-кызларыбыз өчен ниндәйдер
көс һәм куәт, дәрт дарман бирүсе көс булып тора. Егетләребезгә дәрт дарман бирә реабилитация саралары, техник реабилитация саралары. Уларга автомобиль тапшырылды, башка техник реабилитация саралары менән куллану мөмкинлеге бар. Ниндәй тәэсиратар егетләрнең? Без егеттәр менән тыгыз бәйләнеште күптән булдырганбыз. Бүгенге көндә хәрби хезмәтен тутырып кайтучылары 3500дан ашу булга, шуларның инвалидлык менән кайтучылары 1050 кеше, һәм бына уларның күпселегенә торлак йорттарын адаптация үткәрдек, җиһазландырдык, шулай ук адаптив киемдәр менән кулайлаштырылган тәэмин иттек. Бүгенге көндә уларның мәшгульлеген тәэмин итү буенча ла эш бара, шулай ук укыту, белемдәрен камиллаштыру һәм техник реабилитация саралары һәм безнең дәүләт фонды тарафынан техник реабилитация сараларына шулай кул менән йөртелә торган автомобильдәрдә каралган. Ул инде кемдәрнең ике аяктары ярәхәтләнеп кайткан, ампутациялар менән кайткан, шул егетләргә бүгенге көндә 18 егетебез шундай автомобильгә ия булды. Шулай ук электроколяскалар, ул инде үз йөрүшле, баскычлардан да үрмәләй ала торган, төшә ала торган, бик кулайлы Замандан һуңгы ходы буенча, һуңгы талабы буенча. Югерә, йөзә торган протездар һәм башка шулай ук техник реабилитация саралары. Был инде тап безнең ватанды һаклаучылар дәүләт фонды тарафынан күрһәтелгән, уларга материал ярдәм һәм шундай ярдәмдә алу өчен мутлак безнең социаль координаторларга килеп, безгә килеп, гариза язып, документтар тупларга кирәк. Бында инде һеҙҙең социаль координаторлары армай-талмай эшләй тиһәк тә була. Гөлнур Гөлнуровна, шулай фестиваль үтеп китте, шуның менән тамам булырмы, дәвамы булырмы? Сынапта бына 2 атна дәвамында без хатын-кызларга зур игътибарыбызды бүлдек. Ил инәләренә, милләт әсәләренә, яугирҙәрҙе тәрбиәләүсе әсәйҙәргә һәм уларга терәк булыусы хатындарга. Был бик мөһим. Бына был саралар дәвам итәсәк һәм без эстафетаны Бүрәт Республикаһына тапшырдык. Май айында улар кабул итәсәк һәм улар үзләренең федераль округында хатын-кызларны туплап, ошо сараны оештыралар. Без Башкортстан делегацияһы сакырылдык, башлап ебәрүселәр буларак киләсәктә лә дәвам итер дип уйлайбыз. Һәм ул буласак туган телдәрдә, милли киемдәрдә, милли ашһыуҙар менән, милли безнең үзенсәлектәр менән. Сөнки Рәсәйҙең төп нигеҙе ул халыҡтар дуҫлығы һәм Рәсәй халыҡтары берҙәмлеге йылында был ватанды һаҡлаусылар дәүләт фондының үҙенең индерелгән өлөшө. Һәм Рәсәйҙең төп көсө лә беҙ, уның халҡы, шулай бит? Шулай. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Ватанды һаҡлаусылар дәүләт фондының Башҡортостан бүлексә етәксеһе, Дәүләт Йылышы ҡоролтай депутаты Гөлнур Ҡолһарова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.